Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Хәрби комиссариатта ремонт эшләре төгәлләнде, нәтиҗәләрне шәһәр җитәкчелеге бәяләде. Һәр посылкага күңел җылысын кушып, игелекле аналар фонды волонтерлары махсус операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрделәр. Юлларда тәртип булсын өчен каршы як полоса профилактик чарасы башланды. Мошенниклык очрагы, Түбән Камалны алдаган курьер тоткарланган. Россия шәһәрендә татар халкының милли бәйрәме. Түбән Камаллар Омск шәһәрендә Сабан туй бәйрәмен оештыра. Түбән Камада капиталь ремонттан соң хәрби комиссариатының беренче катын кулланышка тапшырдылар. Анда медицина блогы урнашкан. Хәзер ул тулысынча яңартыла. Нәтиҗәләрне шәһәр һәм район башлыгы Радмир Биляев, Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов бәяләделәр. Иркен коридорлар, якты кабинетлар, яңа түшәм, идән һәм ишекләр. Капиталь ремонттан соң хәрби комиссариатның беренче катында яңартылган медицина блогы ачылды. Стены убрали, и коридоры получились вот такие сейчас просторные. Хәрби комиссариатта башкарылган эшләрне бәяләргә шәһәр һәм район башлыгы Радмир Биляев һәм Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов килделәр. Җитәкчеләр билгеләп үткәнчә ремонт башка катларда да ясалачак. Благодаря быстрой работе. Подрядчы оешма хезмәткәрләренең тиз эшләве нәтиҗәсендә барлык чаралар да үткәрелде һәм бу безнең гражданнарны хәрби хезмәткә, контракт буенча хезмәткә һәм комиссариат үткәрә торган башка чаралар буенча эшебезгә тоткарлыклар ясамады. Бүген хәрби комиссариатта 43 кеше эшли. Түбән Камара билгеләп үткәнчә, ремонт хезмәткәрләр һәм хәрби хезмәткә чакырылучылар өчен уңайлы шартлар тудыру өчен мөһим. Бүген 2026 елның язы чакырылышы буенча эш төгәлләнгән. Хезмәткә 222 ир-егет җибәрелгән. Контракт хезмәтенә һәм мобилизация резервына чакыру буенча эш дәвам итә. Россия фондының Түбән Камадагы илгелекле аналар төркеме волонтерлары махсус операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрделәр. Хатын-кызлар берничә тартма азык-төлек, гигиена чаралары, урын-җир әйберләре җыйганнар. Фонд авыр хәлдә калган балаларга һәм гаиләләргә ярдәм итү өчен булдырылган. Хәзер ул Россиянең күп кенә шәһәрләрендә бар. Йөк башта Мәскәүгә складка алып барыла, аннан посылкалар алгы сызыкка җибәреләчәк. Гагарин урамында питбайк киртүчесе катнашында авария теркәлгән. Юл транспорт һәлакәте килеп чыгу мизгеле видео күзәтү камерасына эләккән. Видео язмада күренгәнчә, такси машинасы бурылыш ясаганда питбайк киртүчесе зур тизлектә килеп, аның белән бәрелешә. Һәлакәттән соң тиз арада егет янына шаһитлар җыела. Әлеге очрак буенча тикшерү бара. Татарстанда каршы як полоса профилактик чарасы башланды. 2026 елда әлеге кагыйдә бузу очраклары аркасында 98 авария теркәлгән. Аларда 49 кеше һәлак булган һәм 156-сы имгәнгән. Каршы як полосага чыгу кагыйдәләрен бузган өчен 7500 сум штраф яки 4 айдан ярты елга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итү каралган. Кабат бузган очракта 1 елга праваны алу. Профилактик рейдлар 28 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Хокук сакчылары Казанда яшәүче 17 яшьлек ир-егетне тоткарлаганнар. Ул куркынычсыз счет сәбәбе белән 86 яшьлек Түбән Камалдан 1 миллион 200 мең сумнан артык акчасын урлаган. Әлеге хәл агымдагы елның мартында Бакый Урманчы урамындагы үй янында була. Өлкән яшьтәге хатын мошенниклар тузагына эләкмим дип, таныш булмаган кешегә акчасын биргән. Оператив чаралар барышында җинаятьченең шәхесе ачыкланган, тоткарланучы үз гаебен таныган. Аеруча зур күләмдә мошенниклык факты буенча җинаять эше кузгатылган. Тикшерү бара. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайв аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Кама мэры Радмир Биляев белән Омск башлыгы Сергей Шелц ике шәһәр арасында хезмәттәшлек килешүенә кул куйдылар. Очрашу барышында алар үзара эшчәнлек өчен юнәлешләр билгеләделәр. Ике төбәктә Россиянең нефть эшкәртү һәм нефтехимиянең иң зур үзәкләре булып санала. Исегезгә төшерәм, Радмир Биляев җитәкчелегендәге делегация Омскига 26-нчы федераль Сабантуйга килде. Безнең якташларыбызга милли бәйрәмне югары дәрәҗәдә үткәрү бурычы йөкләнде. Безнең шәһәрдән 150-дән артык кеше килде. Спортчылар, пешекчеләр, артистлар.
Сабантуй мәйданында Түбән Камалар матур гадәт буенча татар авылы құрып қойдылар. Эшчеләр моның өчен бер ай алдан ук килделәр. Биредә халкыбызның көн күреше, һөнәрчелек үрнәкләре белән таныштылар. Мичтә пешкән кыймактан авыз итәргә мөмкин. Без килдек Сабантуй федеральный ясарга 18 июньдә килдек. Шушындый белән матур авыл ясадык без. Безнең белән музей, өй, 4 павильон һәм мәчетләр инде. Погода бик әйбәт. Строениеларны вакытында эшләдек. Иртәгә бөтен Омский яшәүчеләрне кунакка көтәбез. Беренчедән төрле шәһәрләрне, төрле Россиянең төрле төбәкләрен күрәбез. Аның халкының ничек яшәгәнен күрәбез. Алардагы төрле милли йолаларны күрәбез бит, уеннарны күрәбез бит, бизәүләрен дә күрәбез. Алар бездән нәрсәдер алса, без аларга нәрсәдер бирәбез. Ул шулай буларга тиеш булган бит инде, һәм ул шулай булган да. Һәм менә шушы дуслык, шушы бердәмлек һәрвакыт сакланып калсын иде. Минем теләгем шул, һәм тынычлык. Менә шундый тәмле чәй пешерәбез, үзебезнең илебездә, Татарстан җиребездә үскән. Бүген Омск ипподромында от чабышы ярышлары гөрләде. Программада җайдакларның югары осталыгын күрсәткән 4 номинациядә киеренке көрәш барды. Тамашачылар җан атып, сызгырып һәм кул чабып батырларны куәтләп тордылар. Төп бүләк Сабантуй кубогын Владимир Беспичук крепостник кушаматлы отында яулады. Беренче мәртәбә Омск шәһәрендә федераль Сабантуй бик көтеп алдык. Күптәннән җыентык. Бүген концертка да барабыз. Иртә Сабантуйга барабыз. Яшел островка. Иртәгә 18 июльдә милли бәйрәмнең төп тантанасы Яшел утрау паркында узачак. Россиянең 30 төбәгеннән һәм Казакъстаннан килгән 50 меңнән артык кунак катнашучы булуы көтелә. 22 июльдә НТР каналында Түбән Кама мэры Радмир Биләев белән туры элемдә тапшыру эфирга чыгачак. Муниципаль район башлыгы шәһәрдәшләрне борчыган сорауларга туры эфирда җавап бирәчәк. Әңгәмә кичке 7дә башлана. Теләк тәкъдимнәрегез булса, социаль шелтәрләр аша алдан язып җибәрә аласыз. Шалтыратулар программа вакытында да кабул ителә. Эфирны НТР 24 телеканалында һәм ВКонтакте төркемендә карагыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт, хәерле яллар сезгә, исән-имин булыгыз.